Исәнмесез, эфирда шәршәмбе көне яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Мөмкинлекләре шикле шәһәрдәшләр өчен вакансиялар ярминкәсе бердән нинди хезмәттәрләр тәкъдим ителә, урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Белгечләр 50 шалылының ашказанында һәм эчәклегендә яман шиш тапкан. 4-нче сырхауханәдә эндоскопия аппараты кайтарылуга ярты ел узды. Шаллыга Сочи табиблары килде. Алар 4-нче балалар поликлиникасында санатал методикасы белән таныштылар. Кунакларның фикерен Римма Әхмәтова белде. Шаллыда шиклеүләрсез дөнья, мир равных возможностей дип исемләнгән акция старт алды. Ул 29 августка кадәр дәвам итәчәк. Акция мөмкинлекләре шикле шәһәрдәшләрне борчыган проблемаларны хәл итү юлларын табуны максат итә. Аның кысаларында бүген КАМАЗ мәдәният сараенда эш урыннары ярминкәсе үтте. Урыннан хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжеты. Ярминкәгә килгән һәркем үзенә туры килерлек эш урыны табарга өметләнә. Тәкъдим ителгән вакансиялар белән танышалар, хезмәт хаклары, эш шартлары турында белешәләр. Күрү буенча авыр булмаган эш эзлим. Мондай ярмаркалар үткәрү бик әйбәт, потому что инвалидларга авыр табырга эшне хотя бы монда килеп без карап китәбез. Нинди эшләр бар. Тоже шахрани. Ну, посмотрел, везде заняты все профессии. А другой я вообще по зрению инвалид. Другой пока не смогу работать по другой профессии. Ярминкәдә 22 оешма предприятие эш урыннары тәкъдим итте. Күбесе бюджет тармагына карый. Оешмаларга педагоглар, шәфкать туташлары, ишек алды җыштыручылар һәм логистлар кирәк. Вы, может быть, есть такие инвалиды, которые могут работать, вот именно преподавателями, у которых, допустим, 3-я группа инвалидности. Мәшгульлек үзәге белгечләре сүзләренә караганда вакансиялар һәр очракта да мөмкинлеге чикле кешеләргә туры килми. Хезмәт хаклары да тулаем канәгатьләнерлек түгел. Еш кына шәһәрдәшләр эш урыннары ярминкәсендә эш таба алмый. Почему-то предприятие, ассоциация, если это инвалид, если у него есть противопоказания к труду, то он не может работать бухгалтером, он не может работать экономистом или так далее, вот интеллектуальный труд. Извините, есть у нас инвалиды, которые очень грамотные и имеют опыт работы, в свое время работали, случилась беда, вот, поэтому надо рассматривать и такие варианты. Мөмкинлекләре шикле шәһәрдәшләр өчен эш урыннары ярминкәсенең чираттагысы декабрьдә оештырылачак. Ләйсән Ханова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Шәһәрнең бер сырхауханәдә генә эндоскопия ярдәмендә ашказаны яман шишенең 7, калын эчәктә 39 очрагы ачыкланган. Ярты ел эчендә 4-нче сырхауханәдә ашказаны һәм эчәкләрен 3000-гә якын шәһәрдәшебез тикшерткән. Учреждениедә эндоскопия җайламасы февраль аенда гына барлыкка килде. Моңа кадәр барлык пациентларны ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә җибәрә иделәр. Органнарда 500-гә якын полип ачыкланган. Эндоскопия авыруны башлангыч чорында билгеләргә һәм дәвалануны иртәрәк башларга ярдәм итә. Табиблар медикаментоз йокы методикасында куллана. Боль в животе, повышенный сой, анемия, нарушение стула, неестественное выделение заднего прохода должны уже насторожить пациента и самого лечащего врача. И все это является показанием к обследованию толстого кишечника. Эндоскопия является золотым стандартом обследования желудочно-кишечного тракта. В отличие от других исследований, таких как УЗИ и томография, оно позволяет взять биопсию и произвести удаление небольших новообразований. Шәһәрдәшләр өчен тикшерелү бушлай. Моның өчен терапевттан юлама алырга һәм 4-нче сырхауханәгә шылтыратып алдан язылырга кирәк. Шулай ук анестезиягә аллергия юк дигән белешмә булуы да кирәк. Чират 1-2 атна тәшкил итә. Башка шәһәрләрдән килүчеләр тикшерүне акча түләп уза ала. Быел Шаллыда сальмонелла инфекциясы йоктыручылар саны 20-гә якын. Бу хакта башкарма комитетта узган матбугат конференциясендә хәбәр иттеләр. Юлмаган яшелчә һәм җиләк җимешләрне дөрес сакланмаган продуктларны куллану, рөхсәт ителмәгән сулыкларда коену эчәк авыруларын китерергә мөмкин. Табиблар белдерүенчә, бу авырулар күп чыгымлы. Ел дәвамында югышлы авырулар хастаханәсенә эчәк авыруларына зарланып 3000-гә якын кеше мөрәҗәгать итә. Аларның күбесе балалар. Зимой встречаются кишечные инфекции, вызванные вирусами, а летом встречаются кишечные инфекции, вызванные бактериями. То есть такие инфекции, как сальмонеллез, шигеллез, мы выявляем летом, в жару. А зимой, довольно многие знают и пациенты, и обычные, все население знает, что зимой бушует ротавирус. Иң куркыныч җирләрнең берсе холера. Татарстанда холера вибрионнары табылмаган.
Бу хакта кулланучы хукукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе матбугат хезмәтендә хәбәр иттеләр. Күзәтчелек органы хезмәткәрләре республика сулыкларында вибриофлора буенча атна сайын мониторинг үткәрә. Ведомствода быел Татарстан сулыкларында су өслегеннән 2884 үрнәк алынган һәм тикшерелгән. Әгәр сезнең нинди дә булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Республикада тавык ите күбрәк ашала. Бүген ит базарының 55%-ын кош ите алып тора, диелә Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгы мәгълүматында. Татарстанда җитештерелгән тавык түшкәсенең 1 килограммы уртача 126 сум тора. Бу узган ел белән чагыштырганда 10 сумга артык. Әмма йомыркага бәяләр үзгәрмәгән, дистәсе уртача 43 сум. Бу республикада йомырка җитештерү күләме арту белән бәйле. Чаллыда санатал методы буенча зур тәҗрибә тупланган. Бу программа ана карынындагы баланы музыка белән үстерү һәм тәрбияләнүдән гыйбарәт. Санаталга Мәскәү академигы Лазарев нигез салган. Чаллыга аны беренче булып Ахмеров исемендәге 4-нче балалар поликлиникасында керткәннәр. Бүген аларның эш тәҗрибәсен Сочи табиблары карады. Темна Римма Әхмәтова дәвам итә. Махсус музыка булачак ананың җырлавы сәламәт һәм актив бала тууга ярдәм итә. Бишек җырлар башкарганда әни кешедә балада тынычланалар. Аларның нерв системасы ныгый. Матур ки сабыйның характерына, эстетик зәвыгына да уңай йогынты ясый. Санатал методының асылы шул, нәтиҗәләре яхшы. 10-нчы елда килеп эшли башлагачтан 2-3 айлык баланың җырлаганын, көйләгәнен күргәчтә мин шок каттым. Монда йөргән хатын-кызлар бөтенләй үзенчәлекле. Оларның балалары да үзенчәлекле. Оларның балалары тере, авыруларга бик нык бирешмиләр. Сулыш гимнастикасы, музыка дәресләре, консультациялар, лекциялар. Санатал кабинеты һәр көн эшли. 23 ел эчендә Чаллыда бу мәктәпне 20 меңнән артык хатын-кыз үткән. Бүген Сочи табиблары берничә дәрес карадылар. Хатын-кызларны бала тудыруга әзерләү, туганнан соң баланың үсеш программасы белән таныштылар. Кунакларга Чаллы поликлиникасы бик ошады. Радует то, что муниципальные власти очень большое внимание уделяют этой поликлинике в том числе. Я надеюсь, что и другие поликлиники тоже находятся в таком же хорошем состоянии. Сочи санаторий белгечләренә Чаллы поликлиникасын санатал методикасының авторы Михаил Лазарев үзе тәкъдим иткән. Римма Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Кулланучылар хукукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенең балалар һәм мәктәп укучылары товарлары сыйфаты буенча Бөтен Россия кайнар линиясе 16 августтан эшли башлый. 4 сентябрьгә кадәр кайнар элемтә телефоннары буенча тематик консультациялар Россия Федерациясе субъектларында күзәтчелек федераль хезмәте идарәләрендә һәм консультация пунктларында шәхси кабул итүләр узачак. Кайнар элемтәгә мөрәҗәгатьләр яңа уку елына әзерлек белән бәйле. Ведомство белгечләре киемгә, аяк киеменә, ранецларга уку кирәк яракларына сыйфатка бәйле таләпләрне аңлаталар. Шалтыратулар иртәнге 9-дан кичке 5-ка кадәр кабул ителә. Татарстан хаҗиләре гомрәне республика флагын тотып башкардылар. Якташларыбыз изге Кәгъбәне 7 тапкыр урады. Сафа һәм Мәрвә таулары арасына юл тотты. Хаҗиләр югалмасын өчен Дум РТХ операторлары аларны яшелле-сарылы сумкалары белән тәэмин итте. Мәккәдә юлчыларга йөрергә телефондагы махсус кушымта булыша. 28 августка кадәр Сауд Гарәбстанына керү чиге ябыла. Татарстанга кайту өчен беренче төркем хаҗиләр 31 августта юлга чыгалар дип көтелә. Бүгінгі амнашлар, мен сіздің білән сау болашам, исән сау болығыз. В «Адреналин» взрослые карты по цене детских и семейные абонементы по суперценам. Лови момент последних летних цен. Звони 780 799. Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03.